әйтергә кирәк, мин сезнең белән бүген монда буларга бик шатмын, хәтта дулкынланам дип әйтергә мөмкин. Чөнки шундый зур студент аудитория мин бик өйрәнмәгән, гадәттә бик кичерәк, таррак специалистлар шундый группалары була минем алдымда. Шуңа күрә шул инде минем рәхмәт сүзләрем бу түгәрәккә чакырыр өчен. Һәм без сезнең белән бүген шундый, бәлки тагын да бик шундый специаль һәм үзенчәлекле хусусый тема турында сөйләшәбез. Мин гадәттә лекцияларны укымыйм, шуңа күрә сездән дә ниндидер ярдәм көтәм. Менә безнең аудиториядә гарап телен яки гарап хәрефләрен таный торган студентлар бармы? Ярар, кайберләр бар. Менә сез миңа ярдәм итәрсез, чөнки минем бүген чыгышым яки безнең семинар шуннан гыйбарәт булачак. Мин сезгә мисалларны күрсәтергә тырышырмын һәм шул мисаллар турында бергә уйлашырбыз. Аларны ничек аңларга була? Күз алдына китерегез, без сезнең белән ниндидер сәфәргә чыгабыз һәм төрле язма чыганаклар белән танышып үтәрбез. Тема безнең менә язылган инде презентациядә. Совет чорында дини шигърият. Һәм бәлки безнең вакыт та җитмәячәк һәм буталып теге ахырда төп фикерем югалмасын өчен киләсе слайдта минем төп фикерем язылган. Шуны теге укып чыксам да артык булмас. Совет заманында югары дини әдәбият үткә чыкмады. Бу инде минем төп шундый месседж сезгә. Гадәттә бит ничек әйтәләр? Совет заманында, революция вакытында күп филат китапларын яндырганнар, молларны ссылкага җибәргәннәр, сөргәннәр, мәчетләрне япканнар һәм гарап язуыннан баштан латин графикасына күчтеләр, латин графикасыннан инде кирилл хәрефләренә күчтеләр. Бу үзгәрешләр зур шундый из калдырды инде безнең халкыбызның инде тарихыбызда инде һәм киләчәгебездә зур роль уйнаячак дип уйлыйм. Шушы үзгәрешләр 20 гасыр эчендә. Минемчә, бу инде бу караш бөтен нәрсә 17нче елда яки совет заманында бетте дигән нәрсә, бөтен дигән сүз түгел. Шәхси архивларда һәм дәүләт архивларда бик күп язма чыганаклар 20 гасырдан, совет заманынан килә һәм аларның күбесе дин белән бәйле. Турыдан-туры. Һәм минемчә менә бу дини әдәбиятны аерым бер тармак буларак кабул итәргә мөмкин. Минем фикерем шул. Киресенчә, билгеле даирәләрдә, мәсәлән, шул ук дин буенча укыган кешеләр арасында яки мәдрәсә белемне алган кешеләр арасында төп традицияларны саклап, эчтәлеген замана шартларына туры китереп, мәсәлән, анда марксизм белән бәйле яки ниндидер теге җәмгыятьтә җитди үзгәрешләр булгач, алар да әдәбиятка тәэсир ясый. Бу дини әдәбият үсеш тапкан 20 гасырда. Гомумән дини шигърият ул вакытта мустакил бер әдәби тармакка әйләнә. Язучылар берлегенең рәсми әдәбият, монда бик шундый условный шартлы тама, рәсми әдәбияттан аермалы буларак дини шигърият гарап язуыннан баш тартмый. Димәк, бөтен без бүген сезнең белән укыячак чыганаклар алар гарап хәрефләр белән язылган була. Дини үзаңны беренче планга куя һәм татар әдәбият традицияларын дәвам итә. Менә бу инде бик гади һәм аңлаешлы итеп мин тырыштым төп фикеремне сезгә җиткерергә. Карарбыз, ничек ул менә чыганакларда бу минем гипотеза, фикер табыламы, юкмы инде сезгә әйбәтрәк күренәдер. Киләсе слайдта мин ниндидер шундый гомуми шундый классификация ясарга тырыштым. Әгәр без менә чыганакларга, әдәбиятка күз салсак, анда нинди
рәк текстларны күрә алабыз, нинди төрләргә аларны бүлеп була. Беренчедән инде классик гарәп һәм фарсы әдәбияттан тәрҗемәләр. Мин сезгә бер мисалны китерермен. Монда инде бер мисал язылган Мукаррама Валиева дигән апа. Оннан 1946 елда Спартак китте, 45 елда түгел, 46 елда бер кул язма, Барда авылы дигән шундый урын бар. Барданы белә торган кеше бармы? Пермь өлкәсендә. Бу инде бер мисал. Икенче мисал, ул күбрәк кешенең тормышы белән бәйле. Тәрҗемәләр алар инде әлбәттә ниндидер текст уже бар. Без аны алабыз да бер телдән икенче телгә әйләндерәбез. Икенче төр ул шәхеснең эчке дөньясы белән бәйле, автобиографик шигырьләр. Кеше яши менә ниндидер хисләр кичерә, ниндидер анда вакыйгалар була, уйланулар һәм доими рәвештә, көндәлек рәвештә кеше шигырьләрне яза. Башкача булдыра алмый. Бәлки, менә сезнең арасында да шундый кешеләр бар, кем бик гади гына шигырьләрдә үз фикерләрен, үз хисләрен язып бара. Шулардан да бик кызыклы шундый һәм күренекле мисаллар бар. 20нче гасыр башында инде Газиза Самитова дигән кеше бар иде Хаҗи Тарханнан, Атраханнан. Аның кичкенә генә жиңтыгы да чыккан иде 60нчы елларда. Аны сез китапханәдә таба аласыз. Әмма анда иң кызыгы шул, оригиналда ул 800 битлек шундый зур күләмле кул язма. Чыгарганнар аны 70 битлек китапта. Һәм бөтен теге дин белән бәйле һәм төзүчеләргә кызык булмаган ниндидер аспектларны ташлап калдырган. Шуңа күрә минемчә менә бу мисалга килеп кайтып аны яңадан чыгарып һәм яңача карап була. Безнең чорга 20нче гасырга карый торган мисал, ул инде Муфти Габделбари Исаев тарафыннан төзелгән бихисап шигырьләр. Алар күбесе аның шәхси дөнья белән бәйле. Кеше кайда бара, кеше кемнедер күрә, балаларга, үз балаларына шигырьләрне багышлый. Анда, мәсәлән, мин сезгә анда бер мисал китерермен. 1982 елда аның хатыны үлеп китә. Һәм ул аңа бер диван, бер шигырьләр җыентыгын багышлый. Шулардан берничә мисалны без сезгә җиткерәбез. Өченчедән, шундый бик кызыклы шундый усул һәм төр, ул да булса бәхәс шигырьләр. Мәсәлән, монда бер кеше турында без сөйләшәбез. Умар Дашкин дигән. Ул Әләзән авылында, Пенза өлкәсендә шундый зур татар авылы бар. Дөньяда иң зур татар авылы дип әйтәләр. Һәм ул шигырьләрне шундый мылтык буларак кулланды. Ул аны үз душманнарга багышлап, ниндидер максатларга ирешергә тырышты. Шундый радия рәвештә, классик әдәбиятта радия буларак шигырьне язды. Мин сезгә мисалларны китерермен, анда аңлашлы булачак. Дүртенче төр ул хабсият шигырьләре. Хабсият нәрсә икәнлеген беләсезме? Хабсият бу төрмәдә торган кешеләрнең шигырьләре, яки анда ссылкада булган, сөрелгән кешеләрнең шигырьләре. Бу жанр классик ислам дөньясында киң таралган, гарәп телендә дә, фарс телендә дә хабсият шигырьләре киң таралган. Булар 10нчы гасырдан бирле дип әйтеп була. Алар әлбәттә 20нче гасырда яшәгән татарлар арасында да табыла, чөнки ул вакытта сәбәпләр төрле була. Кешеләрне кемнедер төзүчеләрдә ссылка җибәрәләр, кемдер
башка икенче төрле сәтләр арасында төрмәгәлеге. Алар әгәр белеме булса, шундыйрак кызыклы, әһәмиятле әдәбиятчылар өчен кызыклы шигырьләрне һәм текстларны калдырганнар. Иң соңгы һәм специалистларга билгеле булган төр инде ул суфичлык белән бәйле. Мин бүген суфичлык турында сөйләшмим, чөнки беренчедән бу бик зур тема, чөнки татар әдәбиятында элек-электән суфичлык бик мөһим булган. Һәм 20-нче гасырда да үз әһәмиятен югалтмаган. Без тиздән бу елның ахырында яки киләсе елның башында Кыяметтин аль-Кадири дигән кешенең җыентыгын бастырачакбыз. Кыяметтин аль-Кадири ул 1941 елдан 1907 елларга хәтлек Мәрҗани мәчетенең имамы иде. Мәктәп заманында монда Истебат бистәсендә имам булып торды. Һәм аннан бер бик шундый матур һәм бай эчтәлекле шигырьләр җыентыгы сакланып калган. Уникаль уязма. Монда әлбәттә шундый сорау туарга мөмкин. Мин аны хәтта бер тапкыр ишеткәнем бар, кашан бер тапкыр чыгыш ясадым бу тема буенча. Әдәбиятчылар арасында шундый сорау туарга мөмкин. Нәрсәгә кирәк бу шигырьләрне өйрәнергә? Монда бит ниндидер теге. Беренчедән Тукайның дәрәҗәсенә ирешә алмаганнар. Аларның теге эстетика ягыннан җитешмәүләр дә күп булырга мөмкин. Аларның язганнар ниндидер авыл мулласы язган шигырьләрне. Нәрсәгә кирәк булыр безгә, инде? Студентлар арасында кемдер булса бу сорауга җавап бирә аламы? Нәрсәгә дини шигъриятны өйрәнергә? Гади халык арасында шигърият. Шәхес белән бәйле шигъриятны. Ничек дин таралганын белер өчен, сакланып калган ничек икәнче бу чакта, дини өйрәнгәннәр белергә була. Мәсәлән, менә әдәбият фәннәрендә шигъриятны белмим, булган юк, әдәбият фәннәрендә түгел то, динчик сакланган аят, хәдәчек әсәрләр генә ничек яра дигәндә, әсәрләр мәсәлән, ничек анда менә ничек мәҗлеслек йөргән булган, башка табыналар, Аллага табыналар, шуның бәрабәр булар. Ничек аны касакка Касакка барган, ничек барган ул дин. Шулай күрдем. Аны җәһили вакыты бар исламның, исламская поэзия. Алар тоже анда яна ничек аны биләшә, ничек анда чыгып, дигән ничек кешенең карашы бар, анда ничек үзгәргән. Менә шул гына беренче 7-8 гасырларның поэзиясе. Абсолютно яды, ничек сизмим. Анда үзгәрешләр юк иде, анда ничек Но сез исламга хәтлек булган шигърият ул исламдан соң булган шигърият. Юк, аны исламдан соң. Юк, исламдан соң булган шигъриятта там бар өйрәнәләр, ничек. Анда икесе бар шигърият булды. Ике-өч төрле шигърият. Просто рифмованный блок инде. Анда рифмованный блок кына түгел шул. Менә мисал буларак, ниндидер Ғафу итегез инде, ниндидер. Телеграм каналлары булган, просто шигърият инде. Ну булсын менә әзрәк танылган кеше. Без аның турында кысалча каршы бик бер нәрсә белмибез әйтә була. Мин әле бардага барып кешеләрдән сорамадым, бәлки аның туганнары да бар. Әмма хәлдән менә бу вакыт турында бер нәрсә мин белдем хәзерге вакытта. Нәрсәгә шундый билгесез кешеләрнең иҗатын өйрәнергә? Менә яшь буыннан сөйләйм. Сыз бит инде бу вакытта нәрсә булган? Ие. Мин уйлыйм, шул вакытта нәрсә булган, нәрсә борчыган шул кешеләрне ул яктан белү кызык. Ие, шундый шәхси як име? Ие, менә Гади кешеләрнең тарихы. Зур тарихны шәхси тарих аша өйрәнәләр, менә гаилә тарихы аша. Кызык бит. Ярар. Инде башка сорау. Бәлки менә бу гади һәм профессионал булмаган шигъриятны өйрәнсәк, татар әдәбиятының өйрәнүгә ниндидер
файда яки тәсир ясый ала ма? Мына бу шундыйрак чыганакларны өйрәнсәк, ул тарих Совет әдәбияты. и Шуңа күрә аны бер юлы. Без әгәр дә шундый язган әдәбиятны карасак, ул җирдә бер икенче юл без карыйбыз. Әлбәттә ул кешенең бер юл байсыга таянып язар инде әсәрләренә һәм аңлый ул Сибат Хәким яшәгән шул чакта ин нуктага кирәк компромисска барган кеше, ул mesela мондай кешене үзенең нигезе алып, ул башкача фикер алган. Хәзерге вакытта әлбәттә без совет шуна карыйбыз икән, безгә күп компромисс кирәк. Совет дип барырга. Чөнки таләпне башкасы юк аның. Нәрсә генә бар иде. ярар. Бу әле без теге чагына текстларны укымыйча әйтә алабыз инде. Ниндидер башка фикерләр бармы? Куркмагыз, монда теге хаталану дигән нәрсә юк. Гипотеза. Ну, мен ойлаймын онда бит бұл типі самодеятельность көп бит енді. Аны профессионалдардың Авызы жетіп. дәрежесін алар үшін. Ул фольклор. Фольклор, мына бу. Фольклор. Окей. Понял. Бәлки профессионал әдәбиятның дәрежесін алар үшін. Ярар. Башка не просто. Зур яшьләр сүзен әйттеләр. Менә студентлардан ниндидер фикер уянуны көтәм. Сез бит инде үз иреге белән килдегез монда. Нәрсә көтәсез? Совет чорында не факт. Совсем. Юк, мин монда беркемдер. Безгә дөрер мәҗбүр. И бер зачет қоймайды демек. Биш бала. Шулай булган иште. Юк, чынлап та, менә сез килдегез бүген Совет чорында дини шигърият. Сез нәрсә көтәсез? Нәрсә өчен кирәк? Или кирәк түгелме? Чөнки мин кайчан беренче тапкыр бу теманы куйдым, миңа әйттеләр. That's not serious. Моны өйрәнергә, бу канунга сыймый. Бу ниндидер теге икенче сортлы, я өченче, дүртенче сортлы текстлар. Алар әдәбиятка да, тарихка да кызыклы була алмый. Ни өчен? Чөнки менә татар фольклорчыларының исемлегенә кермәгән кешеләр. Мин студентларга мөрәҗәгать итәм. Сез ничек уйлыйсыз? Хәзрәт тагын бір-ике намек кирәк, чтобы без сине ишетергә теләгәнне. Ярар. Әйдәгез алайса мисалларга күчик, киләсе слайдта күрербез. Фольклор дигәнне. Киләсе слайд. Фольклор түзүндө ислам мәдәниятын Менә хәзер менә сезгә мисал, фольклорның мисалы. Фольклорның мисалы. Менә бу әйбер. Менә бу куязма Казан федераль университетының китапханасында саклана һәм шул теге Мукаррама Валиева апаның үз кулы белән язылган куязмасы. Гарап хәрефләрен таный торган кешеләр өчен, яки татар куязмаларының үз гомерендә күргән кешеләр өчен күренә бу кул инде теге кеше язып белә торган кешенең кулы. Профессиональ дип әйтеп була. Гел язу белән шөгыльләнгән кешенең кулы. Һәм аның теле дә бик үзенчәлекле. Бу кешенең генә шундый кул язма Мәҗмуатул Аш'ар дип атала. Шигырьләрнең җыентыгы, шигырьләр җыентыгы. Һәм ниндидер бер мин әле бу кул язманы җыентыгы белмәдем, әле авторы кем, нинди, кайчан вакытта карый бастырылган, бу бастырылмаган мин әле белмим. Бер гарап авторының шигырьләре татар теленә тәрҗемә ителгән. 1946 елда. Сугыш бетте, ашарга юк, эчәргә юк. Бер апа бар да авылында гарап теленнән татарчага тәрҗемә шигырьләрне тәрҗемә итә. Башка эш табылмады бу апага. Нәрсә белән кызыклы? Иң беренче биттә ул шулай яза. Бер-ике сүз. Бу мәҗмуада бер-беренә муарис шигырьләр улы, зира мәсләк тотмадым. Факат йылдым, җыйдым. Демәк, бу җыентыкта шигырьләр бер ниндидер тәртип белән җыелмаган, алар шундый. Аннан алынган ниндидер бер тема буенча түгел, ничек булган шулай иде.
сыйдырган шул неге жыйынтыкка. Һәм мин аларны бер жыйынтыкка куйдым һәм кызыксынучыларга багышлыйм. Бәлки кемгәдер файда китерермен дип шундый максат белән. Шигырьләрне тәрҗемә иттем. Бу китапны укырсыз дип ышанам. Һәр хәлдә яздым. Игътибар күзе илә карарсыз дип өмет итәм. Монда бер шигырьне арабча китерә. Шундый менә укучыга мөрәҗәгать. Һәм бу кулъязма 1980 елда Казан университетінің археографик экспедиция вакытында алда табыла. Мин белмим, ул үзе исән булган вакытта Касым Усмановка тапшырылган яки аның туганнары. Аллага шөкер, менә бу кулъязма хәзерге вакытта безнең кулыбызда. Мисал өчен ничек ул тәрҗемә итә шигырьләрне? Баштан ул оригиналны китерә. Арабча белә торган кешеләр бармы? Дигез. Инни яра лил халqi нуран джамали ва би айи мираатин якуну мусаввара яраху муминуна би гайри кайф ва идрак ва дарбу мин мисал. Мазмуны иштәлеге. Нәрсә турында сүз бара? Аллаһу джамил юхиббул джамал. Нәрсә икәнлеген беләсезме? Бу хадис, хадис. Аллаһ Тәгалә матур, үзе матур һәм матурлыкны ярата. Бу хадисны ишеткәнегез бармы? Һәм дәвам итә. Аллаһ Табарак ва Тәгаләнең нуры җамалының мушахада мөмкин булдыкта тасвире нинди мираатта табылыр? Бу инде сорау. Бу мөмкин түгел бит. Ничек Аллаһ Тәгаләнең йөзен күреп була? Мушахада кылмак. Аны күреп булмый, аны теге ниндидер сүрәткә китереп булмый дию. Тәрҗемә итәрме бу шигырьләрне? Амма мөэминнәр җәннәттә била кайфа ва ла кайфия җәннәт күзе илә күрәшәкләр. Амма мусламаннар, мөэминнәр җәннәттә Аллаһ Тәгаләне сүрәтсез дә күрә алырлар. Йөрәк күзе белән җәннәт күзе белән. Гадәтемчә шигырьнең мазмунын яздым, ләкин уламаи батин бу хакта зур тахкикләргә керәләр. Мин ди бу шигырьләрне тәрҗемә иттем, әмма ләкин бу шигырьнең иштәлеге буенча сихри түгел инде. Дини текстларның серле мәгънәсен эзләүче һәм өйрәнүче галимнәр арасында бу шигырьләр зур бәхәсләр тудыра. Аңлашылдымы? Ул инде иштәлеген филологияктан китерде укучыларга. Әмма аңа тәфсир кылмый, аны аңлатмый. Менә бу әйбердә, менә бу тәрҗемә усулында һәм шигырьнең иштәлегендә нинди кызыклы үзенчәлекләр бар. Нәрсә белән кызыклы менә бу үзек? Студентлардан сорасым килә. Нәрсә белән кызыклы? Яки кызыклы түгел. Менә сез китап тоттыгыз, әйме? Анда шундый юллар бар. Аллаһ Тәгаләне күреп булмый, ул матурлыкны күрә, ул үзе матур, матурлыкны ярата. Аны үз алдына китереп булмый. Әмма җәннәттә мөэминнәр, мусламаннар аны йөрәк күзе белән күрәчәкләр. Шулай калдыра тәрҗемәче һәм әйтә. Бу сорау шикелле галимнәр арасында. 1946 елда барды. Нәрсә белән кызыклы бу студентлар? Яки бу татар әдәбияты өчен шундый гади нәрсә? Гади күренеш, фольклор.
İptes profesör. İyi. Какой фольк, такой фольклор. Bunu bazı digençleri. İyi. Batın. İyi. Ну все. Aslanıyorum ben batayım. Yok, bundan nedir fenni, ne verilgen, beye verilgen şunsa kızıl. Beye verilgen, iyi. Beye verilgen de Она verilmegen. говорит, Çünkü она o говорит, что bekler. есть ученые, которые в этом разбираются в настоящее время. Yok, iz kelme yasagan. İyi, iyi. Hakikaten Ну, аның сүзләреннән ул вакытта инде бәхәсләр барганын аңлап була бәлки. Яисә уларны иске вакытта язылган бәхәсләр турында яза. iyi, Ол либо вафат гуләмәне әйтә, ягъни исә гуләмә турында әйтә. iyi. Ну ладно. Хукм каков будет ваш тест? Yok, men hukumni kutdim, men sizdan fikrlarni kutaman. Menda hukm hukumat tugul hukm shaka. Yok, menim agar men butunlay boshqa butun narsalarni unutsam, menim uchun bir necha ayol qiziq bo'lar edi. Birinchidan, bu vaqtda diniy chiqanoqlarga ham hadislarga e'tibor berish qiziq bo'lar edi. Ikkinchi yillarda biz ana turida bir narsa bilmaymiz. Balki u g'odiy bir opa bo'lgandir. Balki otaqli bir kishining qizi bo'lgandir. Biz bilmaymiz. Ammo lekin ana arabcha biluvi yuqori darajada bo'lgan. Ikkinchidan u din yog'idan bilimli bo'lganmi? Ham u vaqt shu bilimlarni kullanıp tercüme edip kuşlarga nidir fikir yetkirerge yetkire olaydı. Bu vakitte da 40 yılda. Уже репрессиялар киттилер ме? Һәм гадәттә ничек бездә әйтәләр менә хатын-кызлар төпле белем алмаганнар, алар шулай инде бераз мәктәптә укыганнар да аннары әйдә кивашып. Юк, монда күренә төпле белем алганнар икәнлеге. Ярый, бу инде бер мисал тәрҗемә итү. Күчәбез киләсе мисалларга. Бу инде шул Гомер Дашкин дигән кеше, ул Талязаннан. Бу кеше бик үзенчәлекле, ул табиб буларак танылган һәм үз авылында шундый расмий булмаган буллар кебек эшләгән, буларак эшләгән һәм башка үз вакытында күренекле һәм гади булган дини кешеләр кебек şiirlerini yazgan. Менә күбер şiirlerini мин сезгә күрсәтермен, әмма менә бу фотографикада игътибар белән карасагыз, бармак таухид символын күрсәтә иде. Фотографикаларда да ислам символларын күреп була иде совет заманында. Мисалларны күрсәтәм. Менә бу 1975 елда язылган касида. Ул татар телендә һәм bu kasıda bu Marsiya нәрсә икәнлеген беләсезме? Marsiya. Ну, шатыр белән. Студентлар, Marsiya нәрсә икәнлеген беләсезме? Бер кеше үлә, һәм үлгән кешегә шундый ода, кебек элегия. Это как батл по-татарски. Ну идея, то есть Marsiya батл түгел, батл. Yok. Татарша батл bir-берсеннән мактауда нитү. Инде фольк, шундый фольклор. Яра, я не знаю, что спросить просто на фикс. 1975 елда Пенза өлкәсенең мухтасибы һәм казые Жарулла Юсупов булып китә. Менә монда Марсияның исемендә анда нәрсә язылган. Алихату ани хаяти Жарулла Юсупи дип исемләнгән, 75 елда. Брежнев вакытында. İptes profesör anda Yarullah demirəm, Jarullah degen dürüst. Жарулла. Ayda oku alaysiz. İlk o Üzüm kurmayın. Вот большой Хаталарына күрәбез. Да. Sündü İslam yıldızı Ahund zamanımız minbara secde kıldı tekvine boş ko'tarmasga kiri gitti g'ilim nuri bilan yoldirasın ikbali haq qoshında shafaatchi olsun izgi amali dünya şüplik mi? İyi. Yolundan şitke çıkıp borganın
истиктанда санап гафуын сорарбыз Аллаһның. Кем генә булса да дөньядан китергә ул туган. Ифа итеп шәше арса Аллаһ Алласыннан куркудан. Имам исме илә күтәреп ят булсын анда да. Шын күңелнән рижамыз мәгълүм фақат бер Аллаһка. 75-нче елда шундый кызыклы шигърият тәрәзәсендә язылган булган. Классик шундый. Bu şiirlerin şiirler не kadar kızsınlar. Кем? KGB mesela. КГБ? КГБ кызыксынмагандыр. Чөнки аның мин белгән рус чыганакларда бу әйберләр белән кызыксыну юк иде. Иштәлегеп әз булса да аңлашыламы? Иске татар теле дибез. Бу 75-нче елда Ләйсән булган дини шигърият. Анча яшь булган билгелеме? Ну бер ул вакытта бер 50-60 булган авторга. Менә кемгә Россия багышланган, ул бигрәк тә кызыклы кеше иде. Шәхес әйтик, Жарулла Аюсуфи. Ул 1905 елда микән, 9 елда микән Казанга бер хат яза. Монда Адмиралтейский бистәсендә bir imam var idi. Yok anın onuğu İsmail Onların familiyası ne çıkıyor? İsmail İyi. Вот шул имамга хат яза. Мин ишеттем ди, сезнең китабыгыз чыкты, миңа шул китапны җибәрегез әле. Һәм яза анда. Шул Пенза өлкәсенең ул вакытта Пенза өлкәсе юк иде, шул минең территориясенең мөхтәсибе. Димәк, 5-нче елда, 1905 елда ул уже мөхтәсиб булып эшләгән. Жарулла Юсуф. Һәм 75-нче елда ул аңа бер 95-100 ел булгандыр. Аны Мажани мәчетенең имамы Хәмир Яруллин үз заманында аяклы тарих дип аталган. Чөнки ул Баузи, Шахабдин Марҗани кебек кешеләрне үз күзләре белән күргән. Конкуренция бу әйтәбез бит. Татар дини традициялар, богословская традиция, вот надо пашам шундый сөйлибез. Шундый кешеләрне искә алырга кирәк. Мисалларны дәвам итәбез. Бу инде аның икенче төрле шигыре. Истиаза белән башлана. Истиаза ул аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим дигән сүзне әйтү, җөмләсен әйтү. Сул яктан монда бик күренми, әмма карандаш белән текст бар анда, гарапча. Монда бик күренми, бу Бакарадан, Сура Бакарадан бер үзек. Хикмәт нәрсәдә? Бу кеше Умардаш 70-нче елларда ала Коръән, аннан бер аят, һәм шул аятка таянып шигырь чыгара. Ул шигырь генә түгел, мин әйтеп куйдым бит инде, күп очракта шигырьләрне бер корал буларак яки мултык буларак кулланганнар, ниндидер батлда, ниндидер көрәштә. Ул вакытта 70-нче елларда Әләзәндә бер генә мәчет була. Бер генә ачык мәчет була. Һәм Умар абый дип әйтимме, шул мәчеттәге имамны бик яратмый. Ул әйтә, менә совет кешеләргә бирелгән ул һәм динне саткан кеше, фәлән, аңа йөрергә ярамый, аның вакытында намазны укырга ярамый һәм бу темага күп кына багышланган шигырьләр дә бар. Хәзер дә шулай була. Ие, әмма хәзер бахаслашлар нигәдер шигырьләрне язмыйлар. Менә бу кеше шигырьләр кабатлап әйтә. Бер Коръәннән бер үзек алып, бер аятны алып, аңа нигезләнеп шигырь чыгара. Мулла азанчы артыннан гавам күз йомып бара. Димәк, мулла артыннан гади халык бара. Ялгышып баруларын сирәк кеше аңгара. Бу инде мишәр дип әйтәм, аңгара.
максум санап, халык аларны изге дигән булалар. Үзләрен максум гаепсез үзләрен гаепсез санап, халык аларны изге дигән булалар. Эшләрен хакка ошатып эшләгәндә муллалар. Дөньялары диннәренең мәхәббәте olmasa dereceli isimleri riya bulup kolmasa havaların rehber itip havaların rehber itip hakikatini tanısalar izgi halkını artlarından itip utqa salsalar. Tekşirik halimizni var vasvasadan kaşık iktifatda sabit bulup uçmakka yol açık. Şulay ol devam eder. Demek bu da bik şunday традицион һәм электректан булган шундый жанр шигъриятны ниндидер бәхесләрдә куллану. Бигрәк тә Дагестанда гарәп әдәбиятында бу шул бик көчле һәм билгеле булган исламга хәтле гарәп шигърияты турында сүз булды бит. Шушындыйрак стильдә язылган гарәп шигырьләр Совет заманында yazılgan. Аларда да еш очракта mana шундый бәхесләрне күреп була. Бу инде тагын бер мисал. Келесі слайд. Типичный джадидский дискурс. Инде шулай әйтеп була. Әмма дә ләкин моны 70-нче елларда, һәрхәлдә моны тагын кабатлап әйтим, минемчә менә бу мисаллар татар әдәбиятының аерым бер тармагын күрсәтә торган мисаллар. Бу кеше Абделбари Исаев. 40-нче еллардан 50-нче елларның башына хәтле Уфа шәһәрендә имам булып эшли. 50-нче елларда һәм 60-нче елларда Ленинград шәһәрендә имам һәм 75-нче елдан 80-нче елларга хәтле муфти Уфа шәһәрендә муфти булып эшли. Һәм аннан ул татар теленә тәрҗемә ителгән Kur'an tercümesi авторы, бихисап şiirler авторы, анда хадислар жиынтыклары, Kur'an турында, Kur'anга багышланган төрле әсәрләрнең авторы. Аның инде язма мирасы шактый зур һәм әһәмиятле. Алар моны бөтенесе аның язмалар Савишевны карый. Һәм менә бу сүрәттә без күрә алабыз ничек ул күп җыелышларда үз şiirlerini dinləyicilərə, anda bulğan kişilərə təqdim etdi. Келесі слайдта biz bir neçə aның yazmalarını görə alırıq. Mana bu bir yazma, Bari İsayev degan fotograf tura Jin turunda isimləngan. Һәм bu аны 48-нче елда Уфа шәһәрендә язылган. Монда кичкенә хәрефләр белән язылган асыл нусха yazılgan 1924 yılda. Demek elektrek bu yazmalar saklanmagan. Bu ömür boyu o'zi 7-nче yılda bo'lgach, ömür davomida şunlarni yozib turdi. Kun sayin deyarli o'z hislarini, o'z fikrlarini şiiri formasında birinchi o'rinda o'zina yozib bordi. Келесі слайдта мен көбір шигырьләрне мына шулай язып куйдым. Кирилл харфлар белән җыеп. Менә бу бер мисал 77-нче елда. Кызык өчен яздым. Һәм монда бер әйбер бар. Ул монда күренми бик. Аста, аны ничек була? Хәзер мин сезгә Full screen. Юк, барыбер бутылый. Анда бик кызыклы юл бар. Бу шигырьне 1 минутта чыгарды. Демәк, ярар, хәзер үзегездән сорам, ничек аны аңларга.
Кайтып җиттең илләргә, туган үскән җирләргә. Ләкин шунысы гына авыр якынлашты гүрләргә. Гүр кабер дигән сүз име? Танышлар да булмаган, кемгә сәлам бирергә, исәнлекне белү өчен беркем килми күрергә. Гомерләр байтак үткән, замандашларым үткән, шулай булгач нишләргә соң? Безгә дә вакыт җиткән. Бар да яңа халыклар, һич танышлык калмаган. Гомерек узгансын, сизмәдем. Вот бит ничек алдаган. Хәерле булсын дидем, узганы инде. Син дә юлга чыгарга изрәк сызган инде. Тәһарәтем дә алган, тик күз йомасын калган. Нинди уста алдады, һич бу дөнья бик ялган. Бу инде дин белән бәйле булмаган кебек нәрсә иде. Вот синең фикереңне эшләсең килә. Bundan tege 300 меңнән кушып бу дини шигърият калды. Ничек? Ну, светский шигърият. Нишләп? Чөнки монда бик кешенең күреше тасвирланган башка шигърият алсаң, анда кешенчек дини дөньяда яши. Терминаллар вәйсә теге сүзләре шундый теге. Тәһарәт, Профессиональ шигърият. Bu şekilde kişi imam bulunma, anlatıyı şiirler önemlidir. Ярар, ну без барбер киләчәктә контекстны күрербез. Бу бер мисал гына. Мине башка төрле нәрсә кызыктыра монда. Менә соңгы сүзләр һәм беренче һәм соңгы җөмлә. Беренче җөмлә кызык өчен яздым. Соңгы җөмлә бу шигырьне 1 минутта чыгардым. Бу нәрсә безгә сөйли. Бу юлда. İstirahada jığılarını 10 sekundda çıkarır. Господа, деген жерде бик хәтер белә икән, бик изгардан содержание. 1 minutda yazmak bek yaxshi şiir görmek seçiyor. Yani ko'ngildan yazdım. Ярар, тагын. Әлегедән берәк фикерләр бармы? Шигырьне җитди кабул итми. Ничек? Шигырьне җитди караштырма җитди кабул итми шигырьне. Яхшы шигырь саныйм. Димәк, бар, монда бар төрләр име? Бар, ниндидер идеалга омтылу. Син язасың, ниндидер сүзләрне бетерәсең, анда рифмаларны китереп тырышасың. Менә бар, мин сезгә яздым, бит анда сүкчелек белән бәйле. Кыяметдин Кадыринең җинтүе, койсын без бастырачакбыз. Анда менә тулы кул язма вариантлар белән булыр. Бар поэманың варианты аны сузып ташлаган, башканы башлый шулай менә. Ниндидер аның башында ниндидер идеал булган, ниндидер стандарт, ул шуңа китереп тырышты инде, кичтәрәкне туры китерергә. Монда икенче төрләре. Поток сознания. Поток сознания һәм они өчен уллану шигырьләрдә, шигырь буларак язып. Bu günleri kötü. Ие. Так я думала, что сумма шуңа изгән. Это одиночество. Ие. Һәм ул менә шундый практикалар бар, бәлки нәрсәдер Психотерапия. татарларда булган язучыларның һәм дин кешеләрнең менә шундый яшәү рәвешен һәм аларның мәдәниятен күрсәтеп торган шундый бер сахифа име? Хәзер дигән. Моң дигән. Бәлки шулай да дип әйтеп була. Чөнки хәзер бу бик сирәк күренеш. Дин юлында булган кешеләр арасында да шигырьләрне бик сирәк язалар. Һәм гомумән дә шигырьләрне чыгарсалар да алар икенче төрле иштиракчы була. Киләсе мисалда ул үзе Башкортстаннан бер кичкенә авылда. Монда бөтен мисаллар төрле яклардан. İş digeç bunları kazanasın. Бу узын шигырь бер хат эчендә, шәхси хаттан. Ул Абдулбари Исаев үзе яра нишкәтләрне монда әйтеп тормыйм. Һәркемдә бу шигырь бер шәхси хаттан һәм ул анда менә баштан яза. Мухаммадия көенә. Мухаммадия көенә ничек шигырьләрне укырга кемдер беләме? Көйләп укыйсың. Мухаммадия көенә. Ну, хәзер белмиләр. Хәзер белмиләр. Менә бу кызыклы сорау, чөнки гадәттә ислам дөньясында булган шигърият ул гел ниндидер мелодия белән яки макам белән, музыка белән, мөнәҗәт стильләре белән бәйле була. Мин моны сезгә күрсәтәм бит шигырьләрне. Булар бөтенесе дөрес булмаска да мөмкин, чөнки анда ниндидер тавыш белән укырга кирәк, бәлки ниндидер килимә белән, бит белән укырга кирәк.
Belki түгел. Мен сізге бір мысалды тағып көрсетемін. Аудио жазма. Нешек Зүлбәр Исаев өз шиғырларын оқиды. Бұл енді уникаль нәрсе. Біздің клубымызда бар. Ярай, Мұхаммадия күйіне. Мұнда енді көбірек дини іштелікті көре аламыз. Исен кеткеш ғажап хәлләр. Кетті ғұмырларда. Неше түрлі фикерлер кірмеді біздің көңілдерге. Қойлар әйті мин ізге. Ва'тасиму бихаблиллах. Башқалар яуыз деп шулай олар талашалар. Ғұмырдан ұздыралар фикерлері ханнан. Ник оннан олар білмейлер. Yoluna hiç girmeyler. Mene şunday terakkiysiz, terakkiye progress. İyi. Ralaşkan dövrlerde koyuları halak bulup kirip gitti kaberlerge. Bunlar orada kalimlerdir. Rasul Huda var İsrail. Bunda tağın bir hadiske sultama El-ulema varful enbiya. Sen siz. Bunlar bu arada galimlerdir. Rasul Huda var İsrail. Galimler peygamberlerinin varisleri. Şunday hadis var. Dalaşu da taralaşu, qarab tursan bor ishlari. G'umrlar o'tadir boshqa, fikrlar kelmaydi boshqa. Asar ilmi hadis Qur'on chin aylangach qo'rqishqa. Dilasa narsa ishlaymiz, Xudoning amri bizga ne? Qoya haqliq, qoya inson. Bor bizda ikki yoqlar. Bor bizda ikki yoqlar. Ko'z oldinda Көз алдында жылап алдап ышандыру халыкларны. Менә шулай тәзерлибез җәһәннәмгә азапларны. Мусульманның йөзен җырту, гаепләшеп сөйләү, хурлау, үзе шәйх суфи дигән исем белән зурлау. Бу гадәтләр барсы да имамнарда, галимнәрдә тыш якты, иши ялган булып йөргән залимнәрдә. Залим нашакш. Беләм икән бу галимнәр кыямәтнең киләчәген. Худа хузурында Mahşerde nişek cevap verecekler. Mahşer bu kıyamet günü. Ölüp gitse bu dünyadan galim olan iki yüzlü, kıyamette kubar olur, işak sıfat kara yüzlü. Şunu gerek hadislerde var değil mi? Gafil bulma iyi galimler, ecel kilip tutuşaktır. İse olmadan tanrı dünya, kürek kürek yutaşaktır. Gelip jiter Xuda emri. Şunda aşılır yüz. Burun artırır imanlı, para bulan münafik yüz. Lakin dünya mana bunda burun artırır imanlı, para bulan münafik yüz. Bu indi sultama kurban gerek. Bunda şundarak ayet. Lakin dünya girmez, galim bulgan zalimlerge hakikatten aşı işin ciberde bu illerge. Bu uğrunda peygamber. Cihan'da kurulda şın uğra, üretişi Xuda hükümü. Müslümanlar için yaptığı sağlıklı galim hüküm. Şapan şamak yiyip işler, işinden odağımızda. Cehennemge turu gitti, ömürge falaşarsında. Müslümanlar kardeşler turu gittik, biz insanlar. Tuğa gittik, dürüst variz. Bulup gelgen bu insanlar. Buna şu direkt nerse, bu indi o muftiga yazır. Özü imam bulgan vakitte, Ufada imam bulgan vakitte, bu vakittағы Ресейдің муфтиінің ушундай иштеликти, шундайраак иштеликти шигирлерине юлду. Менимче азыр мына жиберип карасаң, мында шундай шалчу болот. Ама менимче бик актуален. Вақтасиму бихаблиллах бул да Курандан бир үзүк. Шунда мына ушул пайгамбарның ишинде шуга кетирилген. Гомуман Куран, хадислер, мына бул дини Güzelliği bir zor rol oynuyor. Şiirlerde anlatılıyor. Kendimden benim birinci leksiyonu Xotlar kolunda tınladı. Sizin arasından. Benim yanında da ayran olsuzluk ütkenim var. Vardı yazganda, Sovet zamanında da bu koranическая kultura deyip atayım yani. Kur'an'ın hem hadislerinin ahemmiyeti zor bulan. Kelesi slide. Көп қолмады. Bu indi audio yazma. Sıfatı bitmeye çalışır. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض والآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا لا تجعل مع الله إلها آخر فتعود مذموما مخذولا ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين Келе. Анда bu indi qiraat bu qiraat edi. Mening tilagim edi sizga aning she'rlarini o'qib ko'rsatarga. ضاعت الأمور خلوتهم نجاح Bu she'rlar aning bu da Marsiya o'z o'lgan xotinina bag'ishlangan. ayollarning tuhoqlarida nega bizga birga olmadi yana bana zincir falan her mutlu işten çıkmışsın bin yanamı kayıplarında şimdi tanıdığın çıkmışsın kötü vakit boya sarayımın kötü vakit biter kurtarılırın eğer Allah kurtar sinden kalır üzerine bakıştırırın İşte cana yakında okuyun, sonu emin yürek üyedir, tam dostlar sayılı muhumuydur, sin baksız bundan diyedir. Şu sayılarını indirme, otluklar okuyla, bu okuylar dayanların, varlığına yürek geldiği var. Senin dostun gibi belki rahatlıdır, emin yanımda okuduğunda, kadınlar var Kur'an okuyun, Kur'an Resulü'ne geçiyorduğunda, Allah'a yok senin ismin, belki ruhun bunu kuledir, senin için yararlarını bilmiyorum, belki ruhun onu illedir. Вот shunday ravishda unda sifati Bismillahirrahmanirrahim. Bunda sifati bo'lmasa da baribir keyin biraz shamol bo'ladi. Har holda ana neydidir, ana mana she'rlarni neydidir, kuy bilan shirolar edi. Ham mana 19 asırdan da 18 asırdan da bizning minglagan she'rlar saqlanib qolgan. Biz ularni nechik o'qiganlarini bilmaymiz shundoqlar. Bu bir qizg'anish. Tag'in mana shunday ravishda yozilgan she'rlar. Fitnaning ko'pi shigar tilimizdan, sandug'ashday so'yragan bilan kishimizdan. Bu tunda toshimiz xub, ya'ni aybat, yaxshi, ishimiz bo'sh.
Зулҗәләл Аллаһ Тәгалә гафил имәс эшемездән. Мулла булса куркак булып зарарлы булсын. Гавам өчен барлык җанын фида кылсын. Ягъни кешеләргә файдалы булсын. Файда китерсен. Бу сүзне яратмаган мунафиклар газап белән әҗре эшләре ярылып булсын. Тыш тәһарәт алу менән эш бетмәйди. Булмаса шын тәһарәт бул эштән. Булмаса шын тәһарәт бул эштән. Дөньяга тую да юк. Капчыгын канәгатенең Шәригать исе чыкмас эшемездән таганда хатамыз күп ашап эшкән. Мусульман ир хатында иман күйлек кыскартып киемнәрен нексан нәрсәдер инде монда хиджаб турында сүз бара. Хатын-кызлар хиджабларны кылдырганнар да һәм җәмгыятьтә начар күренешләр тарала. Бу шигъриятта 50-нче елларда 70-нче елларга хәтлек яки 80-нче елларга хәтлек тарала һәм еш очракта Хамза бабайның язмалары башка кешеләрнең кулларында була иде. Шуңа күрә менә Себердә, Идел Уралда, Ленинградта, башка тармакларда, башка төбәкләрдә бу дини шигърият үсеш тапты һәм без бу берничә мисал гына, берничә кешеләрнең иҗатын күрсәтү гына, чынлыкта менә мондый дини әдәбият, дини шигърият бик киң таралган иде. Шәхси хакларда булсын микән, марсия буларак, башка поэмалар буларак. Һәм минемчә бу кызыклы нихәтлек гади һәм фольклор форматында булса да, алар өйрәнүгә безнең игътибарга лаек һәм минемчә әгәр без шундыйрак чыганакларга күз салсак, татар әдәбияты буенча һәм татар тарихына карата ниндидер яңа ачышлар һәм яңа башкача күзләр белән карый алабыз дип уйлыйм. Сезнең нинди фикерләрегез туды, сезнең нинди шикләр яки тәкъдимнәр булса, мин бик рәхмәтле булыр идем аларның эшегезгә. Төзәтү бар. Фида сүзе ул файда түгел, ул корбан мәгънәсенә. Ага. Димәк, ул бу поэмада әйтим, башка Да, бешенче слайдны куя алмыйсың. Куя. Авторларның Арама Валиевның шигърияты мәсәлән, Абдулбари Исаев белән шигърияты белән кайгылар, Арама Валиевның анда күбрәк дини терминнар. Ул тәрҗемәсе. Бу тәрҗемә булган. Юк, Исаевның тәрҗемә булган. Юк. Шулай ул язды. Теге теле кабайрак Валиевның. Бу ничектер география белән аерыламы, бәлки буынлар алмашы белән илбатны алматып була. Бәлки мен Харама Валиева анда качан тугандыр, 19-нчы гасыр ахырында. Исаев качан? 7-нче ел. 7-нче ел. Аны 7-нче елда булган. Инде ул мәдрәсәдә инкилабка хәтле булган мәдрәсә традициясендә укыган. Булар барсы шулай укыган. Ничектер
Мағдарының да тептерленішіктер жеңілері ападыйда бұлай. Бәрбір анда ғарап сөздері, фарси сөздері gelişiyor hem bu dini uzam gibi anda bu bütün şekillerde var dini. Bunda elbette bizimiz de sizlerdir. Dil yanından koymalar zor. Bana bu izlençlikler neyse türlerge korap belki bunda bir klasifikasiyası var. Hem mutlakalar var. Agar sen tercüme etseysen, umuman Mukarram Valiyeva'nın dili bir kavur. Dünyanın çok bir işe misallarını getirmekçiydim. Anda şu misallarda getirir şimdi hazırlanır gelir. Mahsus yani o şunlar da biliyorum nindi auditoriyanı güzel kan. Başka misallarda anda söylem tilde zor rol oynaydı belirgen bulan. Hem şu vakitte bunu Abdülbari İsa'ya mesela bu adına sayın mağazlardan okuyacak bir şey. Hem bu üstes kontrolüne, şimdi bazı kişilerin ulaşanda kişilerle müracaat etkende neydi keyinrek doyuralarının dilinde müracaat edilir. Şahsen kamanlar şu dilde bizim mühendisiyle çalışıyoruz. Muğan da liderşiler özünü işine zaman bir çünkü auditoryu da bu zaman mesela İsa'ya bu mana kişi işine zaman bir ben şu an koyuyorum bunu anlatayım. Şahslar da öyle. Ну, шулай инде, Значит, дини шариатның үз теле булган дип әйтсәң булмый. Юк, да, это булмый шариатның үз теле була. Бу инде кызыклы сорау, чөнки Без мәсәлән, мәҗбүр анализ итеп шигырь ягыннан. Алар бит теге кадий тормышта яшәгән кешеләр шулай китаплар укыган, алар теге Коранның гына хәдисләрне укыган булган бит һәм инде бер 18-нче гасырда булган шигырь кайнап калган, алар инде бер Сочинение Канады. Чикалуда тесит кендралар. Алар ичтер кисеш буламы толгылар. Алар коймуш жактарын барбыты очень конкретно бар. Ошоңос кетип. Потому что традиционный уровень, жерде не бар, кайбир культура ареалар деп айтайын, мәдәни ареалар, анда нишул dinning doirasi shu qadar obro'li bo'lgan bir yoqdan, ikkinchi yoqdan shu qadar shunga o'zgarib avtonom bo'lgani ham uning ilgari ahllari deb aytaylik. Ular просто u sovet vlastidan umuman shuni deb aytaylik, svetskiy turmushga deb aytaylik, jamiyatga turmushga to'g'ri hozirgi muhitda turib, ular ham bilan chiqib qolishlar, откровенно презирали. Вот. То есть это прежде вот да. Анда потому что көп жерлерде нәрсен өзіміздің японияда біздің олға бізде просто не болған. Мен сізге повторю, мен сіздерді сөйлеп. Ол не деп сөйлеймін, университет институтқа кеткен. Олар анда мулла болған деп сөйлеген, хамиттеріндегі нелерден әхлі синдикларды динге шоқырған деп сөйлеген. Ауыл халқы. Еще думаю, что они поехавшие. Но по факту как вот Onun için просто ne bu dünya, o tabi ona mıstılırken, ona ailesini yok etken Sovet dünyası вообще bulmadan просто. Или переварили, не презирали, а переварили. Не, они просто скептичные контакты. Кузин юмасу дают просто субкультура получается. Да. Субкультура һәрдә нинди шундый фикердә торам. Советында һәм Совет заманында булган тормышны да исәпкә алырга кирәк. Чөнки алар барыбер Битләргә илгәннәр кешеләр белән аралашканнар. Һәм шул вакытта изоляционизм һәм башкалардан аерым тору да булган әлбәттә. Но анысы инде бездә гомумән татар тарихында язганда шундый ике тармак бар. Ягъни гел әйтеп торам. Беренче тармак инде ул рус телле чанакларга таянып татар тарихын сөйләү. Дәүләт физикләр аша. İkinci yöneliş bu kirisince Arap hem Fars dillerde yazılgan şiranaklarga dayanıp fotoğraflarını neyildir şunday halifatta yaşayan şekildirek şunday formatda ko'rsatdi. Bu iki türlü edebiyat, iki türlü qarash ular siyrakna kesilishadi. Nechukdir mana tarixni iki shunday
paralel dünyalarda olarak mesela Sıra verir mi? Senin kişilerden evrenin okusan bunu şekil tesirine beğenirsin. Bu mainstream mısın? Hala все-таки underground. bu mainstream'ning oldukları. Çünkü ayırma, bana Aydar Aşamin o'z maqolamni jibargan edim. Maqolamni olsangiz da baribir vaqtni topsangiz, ana ko'rishimiz. Chunki men yana shunday fikr aytaman. Narsa bilan oilalar ilk vaqt bilan. Ilk bor edi auditoriya. Shunday belgilar uchun. Sen yana o'zing ishni yazsang-da, baribir sendan so'ng qolar kimningdir kitobxonasini alaga, shulay kimdir ko'chirar, o'ziklarni ketirar falan aylanishda bo'ladi shekillar emas. Sovet zamonida alay bo'lmadi. Shunga ko'ra bu desa yoki qo'y bir yozmalar davlat arxivlarini alaga akubisingda shulay shaxsiy arxivlarda yotib qoladi. Demek bu kişilerin devamçıları bunlar. 90% shulay. Demek bu arxaik şipşi. Hozirgi vaqtda shulay deb aytib bo'ladi. Bu zamanda da sen için tuz edersin. Bu zamanda şimdi arxaik bulgan. Потому что adam indi medeniyeti uydu yani de uyumayı bulgan eve şimdi. Demek indi bular nedeniyle kinodan sen ne dersin üzerinde. Bu hozirgi vaqtda masalan bor Ediz Birovudin degan kishi. U she'rlarni yozadi. Ham ularni yozdiradi audio. İnternetga kirsangiz, menimcha endi kontaktlar bor ham she'rlar. Запрещено на территории или не запрещено? Да, sen сразу aytib Anda masalan shunday deydi. Payg'ambarga bag'ishlangan, dinga bag'ishlangan shunday. Это не ответ. Demak, İdris Hazrat bu davom ettirishi bu tradisiya. Iya, chunki uning ustozi kim ekanligini aytdi. U da she'rlarni yozdi, u biladi. Ham Sovet zamonidagi 60 yillarda, 60 yillarda bu esa shunday to'g'ridan to'g'ri davom etdi. Ammo bu hozirgi vaqtda ani kerakligini da biz sezmaymiz. Diniy kishilar bildiradi, yaxshi deyishadi. То есть bu salat, bu sifat g'olim deganidan kirmaydi hozirgi vaqtda. Mulla bo'lish uchun arab tilini bilishi kerak, ham Qur'onni bilishi kerak. Shu bilan, shariat bilimlari bilan ish. Anda tege she'rlarni chiqarib Umra muftiyat Tayan Alloh'a degan shunday belgi ishtirog'an necha yillarda sborniklar chiqardi narsa, то есть individual varsiz. Ну, она kesilishi bormi ekan? Kesilishi deganda umumiy ma'noda bor. Ama böyle şu nega ishlayapti? Qanday o'rtaga chiqarib Men uni istiqlol nega ishlayapti? Как бы просто иначе Yo'q, bu menimcha bu lug'atdagi madaniyatni bir ulushi edi. Kishilar bo'ldira olmagan boshqacha. Shoirlar umuman bo'ldira olmaydi she'r yozmish. Bu bitimda shoirlar tugul. Bu birinchi o'rinda dindan shundan turmoqchi. Din bilan shug'ullangan kishilar shoir bo'la olmaydi. Din bilan shunday narsa. Onun funksiyasi ne bu? Mesela bu şıkıraşalar, informatsiya to'playotganlar, bahs qilganlar bu alaşırında neçe kişi okugan. Mesela bu qo'ratgan muziklarni. Ну, сирек. Qo'shiq mana agar u magnitofonga yozilgan bo'lsa, albatta auditoriya kengayadi. Endi majlislarda u chiqishasi yo'q. Nasihat bo'lib hamda yoki kimgadir she'rlarni Ya parafraz sitatlar oshirib misin ikkinchida? Yo'q. Shunga ko'ra aytaman. Underground. Auditoriya Даже не underground. ozayadi. Ham iya mana Mahfuzlarni Как толкинистlar. Это даже не толкинисты, это директор, который играет толкинисты. Narsa bo'lsa davom o'ngladingizmi? Совет shunda Просто да, замечание пара видим лично mesela. Нью-Йорктан статистика ярынан выборка не презентативна совершенно.
Но мында инде шундый максат юк. Минем максатым Разрушить дискурс. разрушить Дискурс разрушен. Һәм Миф создан. Yok, миф недосоздан, дискурс разрушен. Да, миф разрушен.